Да, да. Добрый день, хайырлы күн, коллеги. Наша пресс-конференция посвящена Всероссийскому фестивалю молодой режиссуры «Ремесло 2019». Ол екі дәулет тілінде барачақ. Наши спикеры Ринат Мирзахасанович Аюпов, главный режиссер Казанского татарского государственного театра юного зрителя имени Кореева, Ильфир Ильшатович Якупов, директор Татарского государственного академического театра имени Галескара Камала, Нияз Рауфович Егламов, заведующий литературной частью Камаловского театра, и Алексеева Лейсан Фаязовна, куратор проектов Кореевского театра. Мен бірінші сұрауына Ринат Мирзахасанович сізге берер едім. Сіз бұл фестивальны қабыл етіп алдыңыз. Нендей хислер белән қабыл етіп алдыңыз һәм ничек узачак бұл фестиваль хакында әйтеп китсәгез иде. Абдулла Кариев исемендәге Яшьләр театры әлеге зур миссияны рәхәтләрен кабул итте. Безгә бик кызык булды бу фестивальнең безнең пространствога күчүе һәм яшьләрне театр сәнгате, режиссура, драматургия белән таныштыру йөзеннән, гомумән яшьләрне театр сәнгатенә тартуга оешкан, моннан 10 ел оешкан ремесло һөнәр фестивале безгә күчү, ул теге русчала әйтсәк это знаковый момент. Безгә бик ошый бу әйбер һәм без аны рәхәтләнеп кабул иттек. Киләсе 10 елда, то есть 10 ремесло фестиваль 10 тапкыр узган, теге алдагы 10 еллыкка Алла берсә бу фестиваль безнең пространствода үтәр дип беләм һәм шулай ук кызыклы үтәргә тиеш. Спектакльнең саны һәм эчтәлеге турында әлбәттә безнең Игламов Нияз үзе әйтеп чыгар. Без әзер бар яктан да, мораль яктан да, сәхнә буенча да, техник чаралар һәм оештыру буенча әлеге фестивальне үзебезнең җилкәбезгә алуыбызга без ышанабыз. Һәм әлбәттә инде Академия театрына рәхмәт белдерәбез. Бу безгә бик кирәкле әйбер иде. Бу яшьләрне ачу, аларның иҗадын төрләндерү, тарату, ниһаять, менә без башлап җибәрәбез. Әлбәттә инде без сездән башка, без һәр вакытта сезнең консультация, сезнең фикерләрегездән башка яши алмыйбыз. Сез безгә менә шундый матур юл күрсәттегез һәм беренче елда ташламассыз дип ышанабыз. Аннан соң китәрбез, рәхәтләнеп китәрбез. Якты юл әлеге ремесло һөнәр фестиваленә Аллага тапшырдык. 6 декабрьдән 11 декабрьгә кадәр ул менә безнең Казанның 6 пространствосында төрле спектакльләр уйналачак. Хәерле юл фестивальгә, Аллага тапшырдык. Рахмат. Ильфир Ильшатович, бу фестиваль башланып киткәндә сез нинди максатлар куйган идегез һәм менә аның Кореев театрына күчүенең сәбәпләрен сезнең фикерегез ничтәсезгә? Добрый день. Исәмсез, хәерле көн. Бик зур рәхмәт менә мондый чараны оештырган өчен. Чөнки чыннан да яшьләр фестивале булганда, яшьләр исемен ишеткәндә бергә җыелып, аны җәмәгатьчелеккә чыгару бик тә кирәкле эш. Чыннан да без әлбәттә инде яшьләрне бу фестивальне башлаганда Фәртров Качбекчентаев белән утырып уйладык. Безнең бар фестиваль, Наурuz фестивальләр бар, халык театрлар фестивале. Ә менә ничек соң яшьләрне күтәрергә, ничек соң инде яшьләрне күрсәтергә икән дигән сүздән шул вакытта 10 ел моннан кала инде Фәртров Качның режиссерлар курсыннан
диплом спектакльләре дә бар иде, төрле театрларда қойылған иде Татарстан бойынша, Әлмәттә дә, Чаллыда даган, Оренбург татар театрларында да. Мин тәкъдим иттем, әйдәгез мәйтәм фестиваль иттереп бер җиргә җыелыйк та монда үткәрик. Һәм менә шундый матур традиция, матур эш барлыкка килде. Әлбәттә, мәдәният, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы да бу эшне хуплады. Һәм без бу эшне 10 ел буе дәвам иттек. Ренат абый әйтеп китте, менә Камал театры иң әйтеп китим әле, иң актив, менә безнең барбыр бит инде Татарстанда режиссерлар бар, спектакльләр куялар, төрле театрларны җитәкчелиләр. Иң актив фестивальләрдә катнашучы режиссерларның берсе ул Ренат абый сез. Шуңа күрә без аны да тоябыз, чөнки беренче тапкыр фестивальләрдә генә оештырган кешеләр түгел, Нәүрүзләр, һөнәр фестивальләре оештырабыз. Менә барсында дагын Ренат абый барбар карап җыри, күреп җыри, кызыксына. Кайвакыт без элек записләрдә ясыйдык, записләрендә соратып бездән ала. Менә шул сезнең кызыксынуыгыздан дагын, әлбәттә ул теге ничек дип әйтим, бизнеста күбрәк инде. Ниндидер эшне башлап җибәрәләр дә, аннан соң ул эшне саталар, бүтән кеше эшләсен дип. Бу очракта дагын безнең идеялар, безнең ниндидер күз аллауларыбыз тоныклана, әлбәттә үткәргән саен, һәр вакыт үткәреп барган саен. Шул ук вакытта безнең бит инде Казанда дагын үзебезнең 6 театр бар. Нигә алар дагын үткәрмәсен бу эшне? Ник алар да берләшмәсеннәр? Ул бер яктан иҗат ягын гына ныклатмый, ул икенче яктан административ ресурсны да ныклата. Ул театрның барлык эшчеләрен дәген ниндидер тонуска билгели, һәм барлык эшчеләре дәген аның бутафорларымы, ут яктыртучыларымы, нинди театрлар килгән, ничек алар белән катнашырга, ничек алар белән сөйләшергә, аралашырга, бүтән менә шул эшләр дәген, шул дагын оештыру эшендә берләштерә кешеләрне, коллективларны. Шуңа дагын дыр дип уйлыйм инде, без Фәртәвай Бикчәнтаев белән Ренат Аюпов һәм Гүзәл Сәгыйтовны чакырдык тагын ел башында, бу елның башында, һәм аларга тәкъдим иттек. Менә бу эшне киләчәктә дәген алып бара алырсыз микән дигән тәкъдим белән, әлбәттә, алар шатланып кабул итте. 10 ел эчендә мин менә статистика буенча карап алган идем. Бихисап күп кызыклы гына кешеләр, режиссерлар барлыкка килгән. Бәлки фестиваль булмаса, алар куркып ятырлар иде. Монда фестиваль булгач, аларны кеше дә таный, журналистлар да таный. Шулай ук бүтән режиссерлар, бүтән артистлар, бүтән театрларда күрә. Мәсәлән, Айдар Заббаров, Алмаз Садриев, Лилия Ахметова, Олег Кензюгов, Амина Миндияровалар кебек, менә шундый Юлия Захаровалар, Регина Саттаровалар, Илсур Казакбаевлар кебек яшь режиссерлар үткән 10 ел эчендә алар менә үзләренең спектакльләрен күрсәттеләр. Шулай ук менә мастер-класслар ниләр турында, нинди лекциялар турында сөйләп китәрләр. Менә безнең дәгән булды, мәсәлән, Лев Эренбург килеп, шулай ук мастер-класс үткәргән инде режиссер. Александр Манацков, Адольф Шарпира, Ксения Перетрухина, Дмитрий Черняков кебек шундый Рәсәй күләм, дөнья күләм йолдызлар, режиссерлар, рәссамнар, композиторлар шулай ук аралаштылар. Һәм мин ишетеп торам, күреп торам, бу эшне, аралашуны дәвам иттерәләр. Киләчәк фестивальләрдә дәген булыр дип уйлыйм мондый эшләр. Рахмат. Ниязов Рауфович, ознакомьте нас, пожалуйста, с программой фестиваля, и будет не лишним, если вы расскажете об истории фестиваля. Дұрыс аңлағыз, мен қазір шундай вазифамен атышты, рус тілінде сөйләргә, хаталарын аңларсыз инде, если что.
История такая простая, на самом деле. Фарид Бекчентаев хотел провести одноразовый фестиваль дипломных работ своих студентов. Но мы что-то посидели, подумали, там 2 работы было не готово, у него было 6 на первом курсе студентов. 4 подготовили дипломные спектакли, 2 годом позже защитились. И мы решили, что 4 спектакля мало, пригласили еще 3 участников из других театров. Это Булат Бадриев, Нафиса Исмагилова, Регина Саттарова или Юлия Захарова, сейчас не помню. Юлия Захарова, да. И вот провели первый фестиваль и думали, просто на этом все закончится, но были отклики, в том числе от вас, от ваших коллег, от журналистов, от общественности, от зрителей, самое главное, зрителям очень было интересно. И мы поняли, что на самом деле вот мы случайно, того не зная, нащупали какой-то правильный ход движения в каком-то направлении. И на следующий год мы провели еще один фестиваль, потом еще один, а потом на одном из фестивалей, один из фестивалей мы совместили с 5-й, по-моему, или 6-й фестиваль у нас прошел вместе с лабораторией режиссерской Олега Лаевского. После этого немножко поменялся формат. Мы стали больше звать даже не критиков, обсуждальщиков, а стали звать практикующих режиссеров, композиторов, художников, которые бы также обсуждали бы спектакли и делились с молодыми коллегами какими-то секретами ремесла и мастерства. Вот так этот фестиваль дожил до прошлого года, до 2018 года, когда отметил свой 10-летний юбилей. И действительно, все это совпало, во-первых, желание руководства ТЮЗа имени Кариева, во-вторых, обретение ими, наконец, своего дома. И вообще сегодня очень важно для театра, любого театра, проявлять какую-то активность помимо основной уставной деятельности по выпуску и прокату спектаклей. Привлечение внимания дополнительного, создание, расширение аудитории, все это важно. А мы действительно уже, не то, что нам надоел этот фестиваль, совсем нет, просто, как сказать, мы немножко устали с одной стороны, с другой стороны, такое понятие есть, глаз замыливается. Может быть, мы перестали что-то видеть, может быть, мы немножко утратили какую-то свежесть понимания процесса. И переход вот сейчас в другой театр, хотя мы все прекрасно общаемся, коллеги, все друг друга смотрим, видим, все время мы в диалоге. Это, мне кажется, очень важный момент, это какое-то новое дыхание, наверняка придаст фестивалю, и дальше он будет развиваться уже под эгидой ТЮЗа имени Кариева. Мне кажется, это очень хороший вариант для республики и для России в целом. Хотя, если вы обратите внимание, мы, конечно, у нас есть определенная, и в прошлые годы, есть определенная миссия, мы называем его всероссийским, но в первую очередь мы приглашаем театры, коллективы из соседних национальных республик, потому что нас это интересует, как живет Удмуртия, как живет Мариэл, как живет Чувашия, Башкирия и так далее. Вот в этом году впервые к нам будут такие очень дальние наши коллеги из города Южно-Сахалинск, из Сахалинского Чехов-центра, так их театр называется. Но тут просто потому, что мы общались с руководством театра ТЮЗа и решили, что вот этот фестиваль, он будет таким еще многоформатным. То есть ХНР изначально задумывался и воплощался как фестиваль всех форм и направлений современного театра, но здесь еще такие форматы. Например, Южно-Сахалинск будут играть спектакли в автобусе. То есть не на площадке, не в ангаре, к этому мы уже привыкли, не в подвале, не в лифте, но спектаклей в автобусе у нас пока еще не было в городе. Вот. Один из спектаклей на Бойком месте, такой недавно возникший театр, он будет в Казанской ратуше, но имеется в виду некое барное пространство, то есть это такой театр, тип театра, который театрализует какие-то такие нетеатральные места. Дальше у нас, естественно, лофт, спектакль, как его, «Атюкен», который создали, значит, команда Нурбек, вот эти вот Туфан Мамадинов. Не Туфан, я имею в виду этот фонд, как он... это Калебовский же? Да, пардон, значит, Нурбек. Так много, я этому очень рад. В Казани в последнее время, в Татарстане возникает так много копродюсерских проектов, то есть проектных всяких инициатив театральных, и иногда не разберешься. Тот Уфан поехал в Альметьевск, поставили там с
с драматургом Равилем Сабаром, да, естественно, Данылтага Науранбар, то еще где-то. Вот, то есть это все мигрирует. В принципе, одни и те же люди в разных сочетаниях дают разный результат творческий. Это интересно. Ну и, естественно, наш спектакль, который нам очень дорог, предпоследняя премьера нашего театра. Это вот три спектакля в 2 антрактах по 3 новым текстам 3 режиссеров, где содержательно тоже, где часть фойе происходит, какие-то обсуждения, дискуссии, песни, демонстрация национальных костюмов, демонстрация национальной еды, кухни. Это все тоже очень важный формат, мне кажется. И остальные тоже, какой спектакль не возьми, конечно, естественно, большая часть спектаклей будет в традиционной итальянской сцене коробки, но тем не менее вот один из спектаклей самого театра Кореева, его достаточно много в программе, но это не потому, что вот они проводят, а потому что действительно очень много появилось новых премьер, и они все разные, и вот одна из них, например, «Салям Актапи», да, «Пушистая мечта», или там по-русски, если, она проходит в фойе театра Кореева. Гардероб, фойе, в гардеробной самой. То есть все эти новые пространства говорят о том, что театр сегодня тотален, театр не тоталитарен, а тотален. То есть он приходит в разные уголки, точки, в разные пространства и все равно остается театром. У жителей и гостей Казани и у вас, дорогие журналисты, будет возможность все это оценить, посмотреть. Естественно, прошу вас заранее регаться, проходить регистрацию или как там, аккредитацию, да. Вот. Очень важно, что наконец удалось собрать программу, где, в общем-то, каждая из постановок несет какой-то очень важный содержательный смысл. Вот мы вместе с Ренатом Хасановичем смотрели спектакль «Беруши» Салаватского театра, который поставил молодой режиссер Ильсур Казакбаев, и как бы не сговариваясь, решили, что этот спектакль должен быть представлен в ремесле. Просто та тема, за которую он идет на русско-башкирском языке и поднимает очень важную, хотя это казахская пьеса, казахским автором написана, но она поднимает очень важную тему вымывания языка, вымывания национального культурного кода. Как человек превращается, либо не превращается в манкурт. То есть там история 2 братьев, она такая достаточно показательная. И очень важно, что театр говорит на эти темы. Сахалинский спектакль, помимо того, что он происходит в автобусе, у него он как бы не главная его на самом деле сторона. Главное это о том, что из-за любви к своему сыну бездарному мать идет на преступление, и до какой степени вообще можно любить своего ребенка, можно ли ради жизни и благополучия своего ребенка рисковать жизнями других детей. Потому что она возит наркотики на этом автобусе, причем в автобусе она возит и курсирует между Благовещенском и китайским городом, я, простите, забыл название китайского города, и привозит оттуда вот эти соли, спайсы. То есть это в рамках реализации антинаркотической темы поставленный спектакль. Ну и другие, там «Фронтовичка» от Нинского театра, или «Иранская конференция» Буинского театра. Все это как бы... Все это... говорит о том, что сегодня вот эта молодая режиссура, которая вокруг себя собирает фестиваль ХНР, она действительно готова говорить со зрителем на самые разные темы, но главная ее особенность то, что она говорит искренне, честно и не пытается скрыть правду. Менашулай, Саралор Булса, Рахмат. Джавабирмен. У нас Лейсан Фаязовна, куратор проектов. И расскажите, пожалуйста, какие будут особенности в связи с проведением фестиваля в Корейском театре? Хайрликен, здравствуйте. Я хочу сказать, что много чего у нас происходит в этом году впервые, как уже было сказано, впервые проходит в театре Кореева, и я надеюсь, что и дальше мы будем его успешно проводить, да, ведь, Ренат Хасанович? Впервые хочу отметить, вот Нияз Рауфович уже сказал, будет участвовать спектакль творческого объединения «Калеб». Это для нас тоже очень важно. По стихам Йылдыз Миннулиной, известная современная татарская поэтесса, куратор
этого проекта, он себя так называет, Нурбек Батулла, он не говорит режиссер. Один раз уже был спектакль этот показан в арт-пространстве «Верк». Это тоже новая площадка для фестиваля «Ремесло». И, конечно, у нас сильная образовательная программа в этом году. Не только фестивальная, да, про фестивальную вот уже было сказано. Я хочу сказать про образовательную программу. У нас пройдут 4 лекции. Начинаем мы с лекции 6 декабря. Пройдет лекция встреча с Ниязом Игламовым. Он расскажет о «Золотой маске 2019». Далее 7 декабря мы разошлем всем подробную программу. 7 декабря пройдет лекция Владиславы Куприной «Молодые режиссеры в репертуарном театре. Опыт московского ТЮЗа». Она поделится с нами этой информацией. 8 декабря лекция Анны Анатольевны Степановой «Молодые режиссеры между прошлым и будущим». Это профессор кафедры истории театра России ГИТИСа, педагог, театровед очень известный. И, конечно, 8 же числа, но вечером пройдет лекция Алексея Семеновича Лаевского. Его, наверное, даже отдельно представлять не надо в Казани, всем известно. Он расскажет об опыте работы театральных лабораторий, конечно, которых у нас в Казани тоже много проходит. И хочу сказать, отдельно подчеркнуть, что у нас специальный гость в этом году на ремесле. Впервые в Казань приедет Кама Гинкас. Это выдающийся театральный режиссер современности, режиссер московского ТЮЗа, лауреат государственной премии, лауреат, наверное, всех театральных премий России, лауреат «Золотой маски». Он проведет мастер-класс для молодых режиссеров, это будет такое в закрытом формате, и пройдет еще творческая встреча со зрителями, с журналистами, уже со всеми желающими. Это будет 7 и 8 числа. Так, встреча с режиссерами будет в 14:00 в Малом зале Театра Кореева, а встреча открытая тоже в Театре Кореева 8 декабря. Это будет воскресенье, поэтому можно будет прийти. Кама Миронович уже дал задание молодым режиссерам подготовиться. Поэтому вот, ну и я впервые сижу на этом месте. Я много лет работала журналистом, наблюдала за работой наших казанских театров. И донаблюдалась, да. Чему очень рада. Спасибо. Рахмат. Спасибо. Какие будут вопросы, коллеги? Ғалетте фестивальде шойда булайды. Фестиваль спектакльләрен алтын битлек экспертлары караячакмы? Алар булачакмы? Һәм гомумән критиклар булачакмы безне бу фестивальдә? Мөмкин булса мен җавап бирермен. Әле менә киләсе елга эксперт советын списогы билгеләмәгән иде. Ләкин без чакырдык Владислава Дмитриевна Куприно чакырдык без һәм Алексей Семенович Лаевскийны. Икесе дә хәзер менә бу яңа эксперт советында. Һәм тиздән без алтын битлеккә җибәрәбез шушы программаны, һәм әлбәттә башкалар да килерләр инде үз исәбенә, маска исәбенә килерләр яңа спектакльләрне карарга. Чөнки монда гадәттә без сезон уртасында үткәрәбез. Декабрьдә инде үткән сезон бетте, яңа сезон башланды, һәм безнең үткән сезонның спектакльләре дә шактый. Ярты программа үткән сезонныкы, ләкин яртысы аның менә яңа спектакльләр. Шуңа күрә килерләр дип уйлыйм, дип өметләнәм. Икесе точно була башыннан ахырына кадәр. Рахмат. Сораулар бармы? Лес рук. Бу сорауны сезгә биргән микән? Менә мәсәлән сезнең монда бар бит инде режиссер, мәсәлән Илгиз Зәйнипов, ул сезнең программада 35 яшькә кадәр дип әйтелгән. Мондай инде күптән 35 яшькә кадәр булса да инде күптән эшләгән режиссерларны, яшь режиссерлар белән менә ниндидер каршылык чыкмыймы алар арасында? Чагыштыру дип әйтелгән бер мәйданда алар. Беләсезме нәрсә? Монда бар андай каршылык,
Ләкин минемчә ул табигый. Чөнки быел гына менә Илгиз Газинурович яңа гына менә баш режиссер Әкият театрында булды. Һәм ул инде хәзер бәлкем яшь режиссер рәтенә кермәсә дә, барыбер монда иң мөһим мөхит дигән нәрсә, среда. Менә алар барыбер бит бөтенесе аралашалар, яшь режиссерлар, алар барыбер бер буын вәкилләре. Һәм без былай бик кырыс шушы шикләргә карамыйбыз. Әгәр кирәк булса, әйтик, монда бит яшь режиссура ул күбрәк яшь белән бәйле түгел. Менә монда Фәрит Бикчәнтәев та бар. Ләкин без аның яшь шәкерт, 2 яшь шәкерт куй, бу бер спектакль. Эш бүлектән тора торган, дөресенчә 5 бүлектән тора торган антрактларны исәпкә алсак, икесе аның яшь режиссерлары, берсе аның Фәрит Бикчәнтәев. Но без бит аерым күрсәтә алмыйбыз, бер бүлекне кисеп. Шуңа күрә андый каршылыклар чыга инде. Ләкин ул дөрес аңлагыз, ул безнең таблашкалар түгел, киресенчә бу без киңрәк менә шундый, ничектер менә төрле яктан яшь режиссураның феноменын күрсәтәсе килүеннән менә шундый теге программада каршылыклар килә. Без алар турында беләбез, без аларны исәпкә алабыз. Бәлкем киләсе фестивальләрдә инде Илгиз Газинурович кебек зур режиссерлар катнашмас та, бәлкем, ләкин күз күрер. Менә Камал театры уздырган вакытта, Илфир Якубов инде ул тәҗрибәле директор, ул акча тапкандыр. Хәзер Кариев театрына шундый ук финанслар биреләме һәм тагын ниндидер акча табу юлларында өйрәтеп калдырдыңмы аларга, Илфир Шатович? Һәм бу сметасы күпме акча, бюджеты? Кама Гинкас чакырырлык фестиваль булгач инде тапканнар, димәк акчасын. Әлбәттә бергә, әлбәттә юлларын күрсәтәбез. Бу елгы бюджет ул һәр ел сайын әзәзләп кенә үсеп бара. Һәм бу елны да ул үскән. Төгәл цифрларын әйтә алмыйм әлегә. Чөнки сметасын мин төземәдем. Ярдәм сораганда әлбәттә без ярдәм итәбез, юлларын да күрсәтәбез. Театр birliklere degen yardım ite anlayacağın informasiya бар. Şuna göre menda siz gördünüz, avukatlı pedagoglar, Степанова, Лаевскийлар, Камагинкаслар күпме торган бик әйбәт беләм, шуңа күрә сметасы үскән. Рәхмәт. Ренат Мирзахасанович, сезнең әйтәсегез белмим бусырга. Мин программа буенча фестивальның программасында Нияз әйтеп узды. Шулай да мин бик шатланам. Менә бу фестивальдә безнең республика театрларының барысы да катнашу мөмкинлеге, барысы да диярлек катнаша. Мин үзем дә Чаллы театрында эшләп киткәнем һәм бер вакытта безне ремеслога кертмәделәр Чаллыда. Минем шул кадәр үпкәм бар иде анда. Менә кертмәделәр и все. Безнең театрны. Хәзер менә бу әйберне менә күңелдә торган шушы теге бер кичкенә генә үпкәне сизеп, бүтән менә безнең республика театрларының бүтәнесендә без бу фестивальгә керттек. Теге мин хәзер үземнең дә күңелемә җылылык тулды һәм бу театрларны күрсәтү нәүбәтеннән дә менә республика театрлары Әлмәт, Чаллы, Минзәлә дә бар анда күрәсез бит, Минзәлә театры. Нижникам театрлары, алар өчен мин бик шатмын һәм алар программаны шулай ук баетачаклар. Рахмат. Симбика журналы. Сез бит инде тамашачының һәр сулышын тоеп яши торган кешеләр, әйме? Тамашачыга хезмәттәсез. Хәзерге заманда театрда инде хәзерге көннәрдә бик күп агымнар, бик төрле форматлар күбәйде бит инде, яңа төрле нәрсәйтәс подвалда да уйныйлар, автобуста да уйныйлар. Тамашачылар моны ничек кабул итәсез? Алар артыннан күзәтәсездер инде. Яңалык бит ул һәр вакыт авыр кабул ителә инде. Яшьләрдән кала, яшьләргә понятно, что яшьләр алар теге бирәсез, алар аны кабул итәләр. Ә менә урта бу алтын тамашачыларыгыз. Урта буын төрлечә кабул итә. Төрлечә, ләкин күбесе ни өчен чөнки менә шушы форматның үзгәрүе әлбәттә ничектер аларны куркытадыр, бәлки ничектер
шик тудыра. Ләкин караганнан соң аларның фикерләре күп очракта үзгәрә. Чөнки кая гына уйналмаса спектакль, аның беренче чиратта сәнгати сыйфаты бар. Я юк. Һәм шушы сыйфатка инде бәя бирелә. Форматка түгел. Без инде модадан шабып түгел, ул сәбәптән түгел, без театрның дөньясының киңлеген, аның формаларының теге яңа формаларының күплеген күрсәтәсе килә безгә беренче чиратта. Һәм әлбәттә яшь режиссура фестивале аның алтын тамашачы яшьләр минемчә. Урта буын түгел. Ну бу бит Мин дә логикадан чыгып әйтәм. Дәвам итәсем килә Ниязна. Менә мәсәлән безнең соңгы шундый кече сәхнәдәге проект 3 спектакль, 2 актта бу лабораториядан чыккан пьесалар һәм яшь язучылар пьесалары. Әгәр яшьләрне сәхнәгә чыгармасаң, әгәр яшь драматургларның әсәрләрен сәхнәгә куеп уйнамасаң, алар бүтән язмаячак. Ну, нәрсәгә кирәк? Файдам юк, язудан сез молодец, менә читка үткәрдек, әйдә бар тагын язмаячак. Әгәр ул әсәрен үзе тудырган әйберне күрмәсә сәхнәдә. Ничек күрсәтергә? Менә шуңа күрә менә без уйладык да менә шундый проект барлыкка килде, һәм без аны кичке 6-дан 12-нче яртыга хәттек кеше утыра. Һәм без шул өчесендәген бер кичкә кую ничектер яшьрәк тамашачыны күбрәк көткән идек. Юк, өлкәннәр дә килә, урта буында килә, азакка хәтлек утыра. Азактан соң спектакльдән соң аралашу спектакль буенча, менә 3 караган спектакль. Китмиләр 70% залда утыра. Үзем гаҗәпләнәм, үзем көн саен дагы тамашачыны өйрәнәм. Һәм ул бик кызык, чөнки бүгенге көндә урта буында, өлкән буында яшьләр нәрсә турында уйлый микәнлекне беләселәре килә. Менә шуңардан чыгып, алар азакка хәтлек, алар күбрәк яшьләргә караганда урта буын һәм өлкән буын кызыксына яшьләрнең иҗатлары белән курыкмыйлар. Әлбәттә, әгәр ул аларның ниндидер начарлык, теге турыдан гына әйткәндә шишенү, тегендей, мондый мораль яктан әйбәт булса, аларның күңелләренә тими һәм алар кабул итә. Әгәр инде мораль яктан ниндидер түбәнлеккә төшә башласа, әлбәттә, ул беркемгә, ул яшьләргә дә ошамый. Өлкән яки урта буын гына түгел. Шуңа күрә монда иң мөһиме мораль якны саклап калсак, менә шундый формаларны белән уйнаганда, соңгы вакытта сез аны сизәс, күрәс, кайбер театрлар, Мәскәүме, Питерме, чит ил театрлары икенче төрле итә, әмма ләкин оныталар именно менә шул моральны. Шуны онытмасалар, өлкән буын белән дип әйтим, өлкәннәр дәген яшьләрдә дә урта буында бергә барырга тиеш. Безгә бөтенебезгә бер көндә кояш бөтенебезгә бер тигез яктырта. Бу сорауга Кореев театрда җавап бирергә тиештер инде. Лицензия. Кайсыгыз? Нет, я просто хотела добавить рус тілінде, чтобы всем было понятно. Речь шла о том, как воспринимают разновозрастная аудитория новые форматы спектаклей. Да? Я хотела сказать, что именно фестивали, они являются наиболее удобной площадкой, да, для того, чтобы посмотреть, сравнить, и к тому же бывает после спектакля обсуждения. Можно остаться на обсуждение, послушать, можно сходить на лекции, они открытые, да, и у тебя прекрасная возможность есть для того, чтобы немного расширить свои горизонты, развить свое зрительское восприятие, потому что над этим тоже нужно работать, естественно. Вот. Если ты желаешь, для тебя все пути открыты. Фестиваль с этой точки зрения тоже очень удобен. Тоже надо на русском добавлю одно предложение. Вот я, наверное, лет 5 уже являюсь ридером главного российского фестиваля драматургии «Любимовка», и в основном туда ходит молодежь, но есть там стабильно один человек, его зовут Петр, ему уже хорошо, наверное, под 80, он главный редактор частного журнала литературно-художественного «Альманаха».
И он с таким упоением слушает, иногда очень жесткие тексты, иногда тексты, содержащие нетабуированную лексику, но всякие какие-то новые совершенно формы, форматы. И встает после каждой читки и говорит, как ему понравилось, какое-то новое слово. Мне кажется, что делить надо не по поколениям, а вот английский романист великий 20 века Джон Фаулс сказал, что граница между немногими и массой лежит не в обществе, а в душе каждого человека. То есть каждый сам волен решать, сколько, какому... Вот есть люди, которым там... Вот Альмендар Карт, он же не старик. Понимаете, он пожилой человек, у него душа молодая. И точно так же, я знаю, вот сейчас у меня студенты появились, я им читаю курс «Мировой современный театральный процесс». Рассказывают там о всяких, о том, что вот Ильфер Ильшач сейчас говорил, как за рубежом там относятся к телесности и к прочим физиологическим вещам и так далее, к морали, к неморали. И вот половина из них это такие старики по своему мышлению. Правда, им уже как бы сильно за 70, вот такое ощущение. Потому что они это не принимают, это не принимают, это не принимают. Вот нам надо только так, как вот мы в детстве смотрели по ТНВ ваши спектакли там 80-х годов, 90-х. Но так же тоже нельзя. Но поэтому это другая крайность. Поэтому, мне кажется, все, кто приходит на фестиваль молодой режиссуры «Ремесло», они все молодые люди разного возраста. По поводу еще лексикона. Вот есть спектакли, в которых нецензурные, скажем, тексты есть, лексикон. И это моя просьба каждому коллективу, который будет участвовать в фестивале, заранее предупреждать зрителей о том, что будет нецензурная лексика в спектакле, предупреждать, чтобы не было каких-то непониманий среди зрителей. Нравственность, в первую очередь, нравственность нашего фестиваля, она должна быть открытым, чистым. И это кредо нашего фестиваля. Есть такие. Андай спектакльлер бар, бір спектакль бар, ләкин уголда булачак, это частный театр, он не облагается, вот если какие-то слова вот эти произносятся в государственном театре, мы должны предупреждать зрителя. В частном театре это не обязательно. Это по воле, то есть они согласились, значит уже как бы вопросов нет. Біз дәулет театрларға андай спектакльлерні қоймаймыз. Конкрет бұл спектакльні алғанда ол шыңлап та Чарльз Буковский текстлар бойынша. Чарльз Буковский енді классик язушы, Американың классик язушы, аның әлбәтте, у них другое отношение к мату за рубежом. И, в общем, что там, приходите, посмотрите, там обсудим. Широта сұрау. Микрофонға айтыңыз. Театрларның да дәрәҗәләре төрлечә. Режиссерлар катнашучыларның дәрәҗә. Аларны ничегрәк иток ясыйсыз менә ничек? Мин начаррак режиссер, яхшырак театрга эләкмәдем кебек, куйдырмадым кебек. Яхшырагы икенче урындагы театрга монда уровень ничек ахырдан результат? Беренчедән, без ниндидер нәтиҗә ясамыйбыз, менә бәбәйлә урыннар белән ниндидер бүләкләр бирү, башыннан ук без ул нәрсәдән баш тарттык. Ә инде бу театрларның фестивале түгел, бу спектакльләрнең фестивале, режиссерларның фестивале. Начар театрлар юк. Дәрәҗәсе аның әлбәттә кайбер театрларга 114, кайбер театрлар кичә генә туды. Монда да карт белән нарасый баланы ничек чагыштыра аласың? Ләкин минемчә нинди генә театрда эшләмәсәң син режиссер буларак, син бөтен кешеләрне биреп, бөтен талантны биреп, илһамны биреп, син эшләргә тиешсең. Менә монда утырган Ренат Хасанович төрле театрларда эшләде, академия театрларда да, бәләкәй театр. Монда минемчә чын режиссер өчен аерма юк. Аңа үзеңә кызык булырга тиеш. Һәм минемчә бу сорау ничектер юк, без менә шулай бәяләмибез. Иң югары, иң дәрәҗәле театрларда кайбер вакытта начар спектакльләр чыга, һәм шушы нарасый театрларда да, бәләкәй театрларда да ниндидер гениаль спектакль туарга мөмкин. Һәм без театрларга бәя бирмибез. Без менә безнең чын
бурыш емес, мен шы режиссерларға біраз аңлатырға, нешіктер юнәлтірге, я ризалашырғалар білен, һәм башқа диалогта болу. Тіп бурыш емес. Рахмат. Следующий вопрос. Да. Газета «Сувар». Константин Балышев. Уже всем, наверное, известно, недавно в Москве ведь тоже проходил фестиваль международный «Молодые молодым». И там один спектакль запретили. Хэштег там «Рябчиков Жуй» называется. Можете ли вы это прокомментировать? И второй вопрос. Насколько смел и злободневен язык молодого режиссера? Были ли у вас при отборе постановки, которые не прошли по цензурным соображениям? По цензурным нет, не было таких. Прокомментировать молодым не могу. Выпал из процесса. Это, я был весь этот год экспертом «Золотой маски» и занимался прошлым сезоном. Я практически не участвовал в событиях нынешнего сезона, к сожалению, нового сезона. Это мероприятие проходило в сентябре, я там мотался между Южно-Сахалинском и Калининградом, поэтому я не знаю, что там произошло, но видим какие-то цензурные запреты, это возможно. Все зависит от того. Одно дело, если театр-организатор сам по внутренней цензуре, исходя из того, о чем говорили Эльфир Ильшадович, Ренат Хасанович, исходя из неких своего понимания нравственности, не дает ходу тому или иному спектаклю, это перекрывается. И другое дело, когда сверху цензура идет. Я категорически против цензуры сверху. Мне кажется, художник внутренне должен быть ограничен своим пониманием нравственности, порядочности, какой-то красоты, этики и эстетики. А то, что сверху нам навязывать могут, слава богу, у нас такого нет. У нас в республике такого нет. По цензурным соображениям мы никого не брали. У нас была единственная цензура художественного качества. Ей мы подчинялись. Если спектакль нам не нравился, по художественным каким-то своим качествам, мы его отвергали. Потому что желающих очень много со всей России приехать. Во-первых, всем очень нравится Казань. Во-вторых, всем очень нравятся люди, которые делают этот фестиваль. В-третьих, всем очень нравится состав коллегий критиков и какие-то дальнейшие перспективы. Желающих очень много, но я еще раз говорю, мы отдаем предпочтение нашим ближайшим соседям из национальных республик. Это наша кредо. Или каким-то спектаклям, которые, действительно, какое-то новое слово говорят вообще. Как в случае с Южно-Сахалинском. Наверное, так. Что касается первого вопроса, запрет. Там по мотивам Чиполлино спектакль ставили. По мотивам Чиполлино, я не знаю, сейчас, запрещают Чиполлино, это уже я не готов комментировать на камеры сейчас все то, что происходит в мире, в России и вообще. Но мне кажется, что страна, где запрещают Чиполлино, мне кажется, что, скоро грянет буря. Есть сұрауларыңыз бар ма, коллегалар? Нет вопросов? Зор рахмат барыңызға, большое спасибо. Сізге көрсеткен активлығыңыз үшін